Хәерле көн, хөрмәтле тыңлаучыларым. Бүген сезнең сорауларга җавап йөзеннән Хэллоуин бәйрәме турында сөйләрмен. Белгәнебезчә, ул татарныкы да, урысныкы да түгел. Әмма балалар, яшьләр арасында популярлаша бара. Ышанмыйсызмы? Әйдәгез, үзләреннән сорыйк. Исемең ничек? Азалия. Азалия, нигә болай киендең? Хэллоуин. Хэллоуин безнең татарларның нету. Но у нас тематическое видели. А вы кем оделись? Ангел. Злой ангел. Ангел. Исемең ничек? Али, Син татар малаемы? наполовину. Юля, как настроение? Отличная, супер. Исемең ничек? Исемем Алмаз. Алмаз, син шундай матур бүген. Нигә шундай матур иттереп бизәндең? Нинди бәйрәм бүген? Хэллоуин. Әгәр дә әти-әниең күрсә шундай кыяфәтне ачуланмыйлармы сине? Не ругаются? Күрмәй. Качып кына шулай киендең, да? Кызлар куркып качмыймысың бу кыяфәтеңнән? Юк. Фотографируйсызлар. Девушки, здравствуйте, добрый вечер. Добрый. Какой у вас праздник сегодня? Хэллоуин. Как вас зовут? Меня Катя. А вас как? Әнисә, Әнисә татарча беләсеңме? белем, Әнисә, ничек шундай матур киенергә булдың? бәйрәм бит. Ә бездә шундай бәйрәм бармы ни? Юк шул. Булмагая барыбер. Ә сез кем? Рима. Ә исемең ничек? Рима. Рима, сез бүген шундай матур киенгәнсез. Да. Ә сез кем хәзер? Я Образ королева Королева красоты. Королева красоты. Темной красоты. О, а вы кто? Сез кем? Әнисә. А я кто буду? Кто? Я просто по настроению. А, Принцесса как А вы Мадам Фуфу. сиңа ошыймы бу образ? не совсем, но так ши. Менә татарларда бит инде Хэллоуин дигән бәйрәм юк шулай бит. Ә нигә безнең татар яшьләре шулай киенеп йөри икән? Стадное чувство, наверное, скучно живется. Менә тагын матур татар кызлары белән танышам. Кызлар, исемегез ничек? Ә? Ландыш. Ландыш, нәрсә бу синең? Малефисента. Астага. Бу нинди образ? Трагический. Девушки, здравствуйте, как вас зовут? Здравствуйте. Вы такие красивые. Как у вас образ называется? Вы ангел или кто? Наверное, невеста, какая-то. А, невеста. А вы? Я ведьмочка. Ведьмочка. Астага. А родители не ругают, увидев вас такой красивый? Сами давно родители уже. Ә сез Ландыш, әтиегез ачуланмыймы шулай киенеп йөргәнгә? Ярар, Ландыш. Сәлам, пока. Сездер, яшьләр бу бәйрәмне ошата. Хэллоуинның үзенчәлекләре турында шоумен Гамил Нур сөйләп узар. Хәзер Хэллоуин нәрсә икәнлеген аңлатам. Билгеле булганча, октябрь террорына кадәр татар халкында, ягъни сез уйлаган татарлар, менә бу Казан арты татарлары яки Татарстан кешеләрендә күршедәге Мари Удмурт чуашлардагы кебек үк кырым сөртеп йөзгә, тунның кайрысын чыгарып, мунчалалар асып, ямсыз кыяфәтләр чыгарып, шаяртып, уйнап көлеп йөрүләр бар иде. Урыс халкында аны каляда дип йөртәләр, татар халкында әдәби формада сакланмаганга күрә ул аны төрле авылда төрлечә әйтәләр. Тунны әйләндереп кию диеп. Менә шул форманың версиясе хәзер Татарстанга кайтты Хэллоуин булып. Хэллоуин яңа ел бәйрәменә якынмы? Ие, ул
менә Совет чорына кадәр булган борынгы милли яки фольклор бәйрәмнәренә бик якын. Ләкин Совет чорында Яңа ел бәйрәме мәҗбүри рәвештә кертелә. Әти-әниегезне тыңламагыз, әби-бабайларыгызны тыңламагыз, бәйрәт итегез, һичшиксез ял итегез, кураж ясагыз дип Яңа ел бәйрәмен керттеләр. Шуңа күрә ул мәҗбүри куркыныч бәйрәм. Ул махсус пропаганда максатыннан татар халкын юк итәр өчен аның үзенә хас милли йөзен югалтыр өчен эшләнелде. Менә Хэллоуин исә мәҗбүрият белән кертелми. Шуңа күрә ул Яңа ел бәйрәме кебек куркыныч бер әйбер түгел. Ул үз аң белән шаяртып яки коммерция форматында гына кирип килә. Шуңа күрә Хэллоуин киң кулланыш тапмады. Бары тик Казанда гына төнге клублар яки яшьләр җыела торган урыннарда бик аз урында гына Хэллоуин күзәтелә. Шулай ук ул Изге Валентин көне, Изге Вәли көне кебек көнбатыштагы яки модалы бәйрәмнәр кебек үк татар халкына да, урыс Совет халкына да кирип бара. Тик аңардан шул хәтле куркырга кирәкми. Яңа ел бәйрәменнән куркыгыз, ансын көчләп мәҗбүрият белән кертеләр. Иң куркытканы Хэллоуинда арак эчмәсеннәр иде, наркология белән мавыкмасыннар иде. Мәсәлән, Яңа ел бәйрәмендә йыгылып эчәләр, Хэллоуинда да эчмәсеннәр иде. Әлбәттә, Яңа ел бәйрәме инде күнегелгән бәйрәм. Менә милли бәйрәмнәрдән исән Совет чорында җыенны трансформациялап бозып, сабантуй, эксплуатация, пролетар колхоз бәйрәме ясаганнар иде. Анда да бик күп аракы эчәләр иде. Һәм ул да исерек бәйрәменә әйләнгән иде. Хәтта алкоголизм шул дәрәҗәгә җиткән иде, Курбан бәйрәме вакытында да җырлап эчүчеләр табылган иде. Совет чорында мәсәлән шундый бер такмак бар. Ихахай, михахай, Курбанай, кәҗә суя торган ай, кәҗә суеп шашлык куеп, җырлап эчә торган ай. Күрүегезчә, хәтта дини бәйрәмнәрдән дә шайтан бәйрәме ясарга теләүчеләр булган, сатанизм булган. Хэллоуин ул сатанизм түгел, ул бары тик кешене куркытып, шаяртып, шамакайланып йөрү генә. Шуңа күрә бу шамакайлыкка без ниндидер бер киртә куя алмыйбыз, чөнки дөнья мәдәниятеннән 100% аерылып булмый. Шуңа күрә ул бәйрәм аракысыз узса, яки аны мәҗбүрият белән кертмәсәләр әйбәт булыр иде. Бу бәйрәмгә хәзрәтләр нинди карашта тора? Танылган җен чыгаручы хәзрәт Фәрид Кадыровны тыңлыйк. Шушы Хэллоуин бәйрәменнән соң җен чыгаручылар саны күпкә арта икән. Элхамдулиллахи раббил аламин. Вассалату вассаламу аля расулихи Мухаммадин ва аля алихи ва ассаби әҗмәгин. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух, мөхтәрәм газиз кардәшләрем. Шушындый нәрсәләрне күргәчтән җөрәкләр әллә нәрсә эшләп китә. Чөнки адәм баласы ошбу дөньяда яшәгән вакытында белми бит ул. Ошбу дөньяга нәрсә өчен килгәнен, нәрсә өчен яшәгәнен, киләчәктә кайда барачагын, ул барачак урынга нинди гамәлләр кылырга кирәк, һәм нинди начар бозык юллардан качыр икәнен адәм баласы белми. Шунлыктан ул бу дөньяда ни эшлисе килсә шуны эшли. Шуңа күрә дә безне Аллаһ Субхана ва Тәала бу дөньяга җибәргән икән. Без Аллаһның хөкемнәрен үтәп яшәргә тиешлебез. Чөнки дөньяга килүнең төп максаты шул. Без бу дөньяга имтихан йортында, мусафир гына без монда. Киләбез дә китәбез, киләбез дә китәбез. Нәрсә диде Пәйгамбәрбез? Ад-дөнья мәзрәгатул ахира. Дөнья ул ахирәткә иген чәчә торган урын. Нәрсә чәчсәң, шуны урырсың дип Пәйгамбәрбез Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейһи ва саллям безгә белгерткән. Менә хәзер шундый дискотекалар, шундый нәрсәләр бар. Кешеләр рәхәткә чыдый алмыйча йөзләрендә әллә нинди маймул кебек йөзләрен бияп,
şuшы нәрсәләргә баралар. Хәтта садикларда да шундый нәрсәләрне башкарга җырлыйлар. Ләкин бу, мөхтәрәм газиз кардәшләрем, тиешсез эшләр. Пәйгамбәр Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейһи вәсәлләм безгә өйрәткән чагында шушы сүзләрне әйткән. Әгәр дә бер бәндә шушындый изге юлларга, мәҗлесләргә дисеңме, вәгазь тыңларга дисеңме, мәчетләргә дип китсә, 7 кат күктәге фәрештә бу бәндә өенә кайтып кергәнче рәхмәт кылып торырлар диде. Әгәр дә инде бер бәндә шушындый дискотекаларга, шушындый шайтан юлларын чыгып китсә, 7 кат күктәге фәрештә һәм җирдәге фәрештәләр бу бәндә өенә кайтып кергәнче Аллаһның ләгънәте булсын сиңа дип торырлар диде. Ни өчен, мөхтәрәм газиз кардәшләрем? Чөнки ул җирләрдә Аллаһның рәхмәт фәрештәләре юк. Чөнки хатын-кыз, шәрә, җаланбаш, музыка уйный, чөнки музыканы уйнаган җирдә фәрештәләр юк. Менә шушындый җирләрдә фәрештә булмагачтан шайтан бик күп була. Менә шушы шайтан Адәмнең кайсы җиреннән керәсе килсә, шуннан керә ала. Чөнки ул бәндәнең анда защиты юк. Защиты булмагасын, җин Адәмнең кайсы җиреннән керәсе килсә, шуннан керә. Әгәр дә инде җин кереп, шулай безгә ияләшә икән, Аллаһ сакласын. 1-2 көннән кеше авырта башлый, хәле бетте, ой, миңа күз тидергәннәр дип, менә шулай эшкәртә башлый. Әйе, мөхтәрәм газиз кардәшләрем, әгәр дә без шушы юлларда, менә ягъни шушы нәрсәләрне эшкәртмәсәк, җин безгә уже засилят итә, яши башлый. Яши башладымы, бу кешенең тормышы харап була. Тормышка чыга алмый бердән хатын-кыз булса, тормышка чыкса да тормышның ләззәте булмый. Бала тапса, бала авырту туа. Ни өчен авырту туа? Чөнки кешенең тәндә җин бар икән. Җин булса 100% бала булмый. Җин булса, яисә инвалид була, яисә психованный була. Ни өчен? Чөнки ушбу җир йөзендә яшәгән вакытында Аллаһның хөкмен өйрәнмәдек. Менә бит машинага утырган вакытында правильно белмәсәк, сразу авария ясыйбыз. Менә шуңа күрә ушбу җир йөзендә яшәгән вакытта Аллаһның хөкмен өйрәнмибез икән, шушындый җирләргә җырыйбыз икән, без үзебезгә авария ясыйбыз. Менә шушы җиннәр, мөхтәрәм газиз кардәшләрем, кешенең тәндә яши икән, аны чыгармасак, ул кешенең нәселе бетте дигән сүз. Нәселе бетте. Менә шуңа күрә дә Аллаһ Раббыбыз biz бәндәләренә рәхмәт юлларын күрсәтеп биргән Коръән Кәримне һәм Пәйгамбәрнең хәдисләрен укып, шуларны өйрәнәсе иде. Өйрәнәсе, чөнки без бит бу дөньяга ахиреткә хәзерләнер өчен килгәнбез. Ахиреткә хәзерләнү ул Аллаһ кушканча яшәү. Ләкин, мөхтәрәм газиз кардәшләрем, мин үзем шушы эш күрү буенча 25 елдан артык җиннәр белән көрәшәм. Кайсы вакытта җиннәрдән сорыйсың, ни өчен кирдең бу кешегә дисәк, сораган вакытта алар нәрсә ди? Бу кешегә мин көнләшәм. Тормышын яисә матурлыгын ашар өчен килдем. Барбыр бу кешене харап итәм диләр. Менә шуңа күрә дә, мөхтәрәм газиз кардәшләрем, өйдән чыккан вакытында квартирабызны биклибез. Ни өчен? Бандит кирмәсен өчен бикләп куябыз. Менә шуңа күрә дә без дә ушбу җирдә яшәгән вакытында үзебезне бикләп җиргә кирәк. Чөнки күзгә күрмәгән җиннәр бик күп. Әгәр дә бездә защита булмаса, алар безнең кайсы җирдән керәсе килсә, шуннан керә. Шуңа күрә Аллаһ Раббыбыз калпләрегезне иман, ислам нурлары белән нурландырса иде. Шушы иман, ислам нурларын ушбу дөньяда нурланып яшәп, мәчетләргә барып, ушбу җир йөзендә Аллаһ Раббыбыз biz бәндәләренә рәхмәт юлларын күрсәтеп дигән Коръәннең хөкемнәрен өйрәнеп, шушы хөкемнәр белән яшәргә Аллаһ Раббыбыз җинне безгә насыйп итсә иде. Мөхтәрәм газиз кардәшләрем, ул нәрсәләргә җөрмәгез, чөнки бу бик пычрак урын. Бик пычрак Аллаһның ләгънәтенә ирешә торган урын. Моны һәрберегез белсә иде. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһу.